Хезмәт дәресе туган якты хаклау һәм хәвефсезлек нигезләре. Быелдан мәктәптең уку тезмәһендә тагы яңа предметлар индерелә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Яңа уку елының яңалыклары турында Башкортостандың мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева мәһиләшәбез. Һаумыгыз Әлфия Закировна. Хәерле. Күпме бала быел тәүге тапкыр мәктәп ишеген үрле басты? Быел беренче класска безнең республика мәктәпләрендә 48 меңдән ашу укучы киләсәк. Беренче класска тәүге тапкыр мәктәп ишекләрен ачсак. Әлбәттә, бұл иң зур яңалыкларның берсе. Беренче класска килүчеләр шулай да тагы ла мөһим яңалыкларның берсе ул яңа мәктәптәр. Шулай бит. Әле республикала күпме мәктәп асылды? Бүгенге көндә республикала 2 яңа мәктәп асылды. Бұл мәктәпләрдән берсе Туймазы каласында урнаша, икенчесе Ярмәкәй районының Елан Шишмә авылында асылган мәктәп. Һәм безнең 11 октябрь көне тагын 2 мәктәп асыласак, яңынан яңа мәктәптәр Инглин авылында һәм Өфе каласында халык мөмкинчелекләре сикләнгән балалар өчен Салют санаторий урынында 192 урынлык яңа мәктәп асыласак. Бұл бик көйнесле яңалыктар. Һәм безнең әйтеп китәм, 6 капиталь ремонттан һуң 6 мәктәп беренче бүгенге көндә асылды. Һәм улар битендә капиталь ремонт үткәрелгәч, яңартылып, бөтә эшләр яңа стеналар, яңа идәннәр, яңа түбәләр һәм яңа тәҙрәләр бөтә яктан яңартылган яңа 6 мәктәп капиталь ремонттан һуң асылды. Капиталь ремонттан һуң һәм яңа асылган мәктәптәр, улар ничек җиһазландырылган? Улар яңа җиһазландыру һәм тыш якта урам эшләре алып барылган мәктәптәр һәм бу һорау өчен бу капиталь ремонтка бигрәк кагышлы безнең республика бюджетыннан акча бүленә, аерым акча бүленә мәктәптең ихатаһын дип әйтәйек, карау өчен һәм кәртәһен һәм башка керә торган урындарды һәм мәктәптәге кабинеттарда яңаса җиһазландырып, яңа мәктәптәр турында әйтеп тора халык, улар яңадан яңа һәрбер кабинетында яңа парталар, яңа мебель дип әйтәйек, яңа компьютер кабинеттары һәм башка җиһазлар. Гомумән республика җитәкчелеге мәктәпләргә аерым игътибар бирә һәм уларның укучылар өчен уңайлы, йылы булуына, барлык уңайлыклар булдыруына игътибар бирә. Бұл шарттарның, бұл талаптарның барыһы үтәлгән демәк мәктәпләрдә. Безнең ошо атакы 5 ел эчендә федераль программага ярашлы 140 мәктәп капиталь ремонт үтте һәм уларда яңа җиһазлар һәм мәктәп яңартылды. Яңа капиталь ремонт үткәрелде бу мәктәпләрдә. Бuna дәресләр тезмәһендә үзгәрешләргә игътибар итәйек. Беренче ел инде Башкортостан республикала үзебезнең төбәк тарихын өйрәнүгә игътибар бирә. Бuna шу яһәттән туган якты өйрәнү, туган мәдәниятте өйрәнү һәм телде өйрәнү буенча ниндидер яңалыклар бармы быелгы елда? Безнең республика Россия Федерациясының башка 32 субъекты менән бер рәттән безнең республика бюджетына 4 миллион һум акча бүленде. Бу акча безнең регионның, безнең Башкортстаныбызның тарихын ядуу өчен безнең авторлар бүгенге көндә эш алып бара. Безнең тарихчылар бу предмет инде яңа дәреслек 2 елга 2025 елның 1 сентябренә әзер булырга тиеш. Бүгенге көндә бу дәреслектәр әзерләнеп Россия Федерациясының мәгариф министрлыгына ибәрелде һәм монда экспертизалар үтеп, ошо берничә ай эчендә бу дәреслектәр сыга һәм без уларны укучыларга таратып бирәсәкбез һәм бу 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларга кагыла. Безнең регионның, безнең республиканың тарихы. Бұл айрым дәрес буларак неме, әллә дәрестән тыш, укудан тышмы? Бұл дәрес безнең тарих дәресләре мәктәпләрдә безнең балалар, укучылар укыйлар бит инде. Ошо тарих дәресләренең һаны арттырылып, ошо төп тарих дәресендә безнең регионның тарихы укытыласак. Бу бик яхшы яңалык дип исәпләйбез, чөнки төбәк тарихын, төбәк турында белмәенчә торып,
үз төбәгенең илһәре нисек тәрбияләргә, шулай бит. Әйе. Тагыла бер яңалык улда булһа, хезмәт дәресе, туган якты хаклау һәм хәвефсезлек нигезләрен өйрәткән дәресләр. Яңалык дигәндә, бу инде күптән онытылган яхшы искелек дигәндә була, шулай бит. Чөнки онда дәресләр бар иде. Шулай да аермаһы үткәндә генә нисегрәк? Бу элек бит инде хезмәт дәресе технология дип атала инде, һәм бұл хәзерге көндә бұл дәрестә хезмәткә күбрәк вакыт бүленә һәм безнең мәктәпләрдә кабинеттар булдырып, кызлар элеккечә тегү һәм ашарга пешерү өйрәтеп, уларга һәм безнең егетләргә инде слесарь һәм токарь һәм башка һәләтләргә өйрәтү дәресләре буласак, безнең укучылар мәктәптән бер һөнәр ияһе булып сыгырга тиеш дигән нигездә эшләнгән дәрес. Әлек ул юк инеме технология дәресләрендә? Технология дәресләрендә элек тә була торгайны, әмма ләкин шул яңа модуль булдырылды бит инде, хезмәт дип аталган, һәм ул хезмәт ул һөнәр белән бәйле, шул теге безнең тормышка якынрак дәрес буласак инде. Нисектер җиһазландыру, өстәмә җиһазландыру таләп ителәме хәзер мәктәпләрдә? Бу кабинеттар аерым булырга тиеш. Безнең хәзер менә яңа асылган мәктәптәр, ул инде һуңгы берничә ел эчендә яңа асылган мәктәпләрдә үзегезнең игътибарыгызны бүлгән булһагыз, бу яңа мәктәпләрдә менә былтыр Акъяр авылында асылган полилингваль мәктәп, былтыр Учалы калаһында асылган полилингваль мәктәп, 29нчы санлы полилингваль мәктәп һәм башка яңа мәктәпләрдә яңыртылган һәм җиһазландырылган технология һәм хезмәт кабинеттары бар. Һәм быел менә үтеп киткән 16-17 сентябрь август аенда үтеп киткән республика август киңәшмәһендә 23-нче Стәрлетамак калаһының полилингваль мәктәбендә без күрһәтеп үткәйнек. Ул кабинеттар, уларның да кызларга аерым тегү машиналары белән үзләренең кабинеттары бар, һәм теге столярная мастерская дип рус әйткәндә, шундый кабинеттарда унда балалар уку дәресләрен ничек алып барыла, шул алымнарны күрһәтеп, һәм безнең яңа шу мәктәпләргә үзләренең җиһазларын кулланган һәм уларны булдырган оешмалар да үзләренең яңыртылган җиһазларын күрһәттеләр. Хезмәт дәресе менән бераз аңлашылды. Бuna туган якты хаклау һәм хәвефсезлек нигезләре дигән дәрес, ул ничек үтер? Бу элек бит инде бу дәрестә бар иде, әмма ватанды хаклау турасында ла яңа модуль дип әйтәйек инде, модульдар булдырылды. Бу модульдә безнең балалар ватанды хаклаудың ысулдарын һәм безнең элек булган теге основы военного дела дигән начальная военная подготовка дигән шул предметларның берничә өлеше кертелде ошо дәреслеккә һәм дәрескә, һәм инде балаларга беренче ярдәм, медицина беренче ярдәме ысулдары, уны ничек үткәрергә, шул яңалык булып тора. Әйтергә кирәк, ул хәрби нигезләрдә өйрәнү иң яраткан дәресләрнең була торган, бере була торган күп дәресен малайлар өчен генә түгел, кызлар өчен дә. Тагы ла бер яңалык ул да гаилә нигезләрен өйрәнү. Ул ничегрәк үтәр бу дәрес? Бу гаилә нигезләрен өйрәнү, һез беләһегез, безнең 2 ел рәттән, быел 3нче ел була инде, укучылар менән класстан тыш дәрес алып барыла. Бу дәрес мөһим һораудар турында һөйләшү дип атала, һәм ошо дәрес вакытында бер һораудың береһе булып торасак, дәрестән тыш гаилә кору нигезләре, һәм бу турыда без балаларыбызга, укучыларыбызга шуның нигезләрен һөйләясәкбез, һәм аднаһына бер класстан тыш дәрес вакытта. Аңлашылды. Бұл инде тәрбия эшләренең бер төренә инә. Шулай да Әлфә Закировна, тәрбия эшенә лә тукталып китәйек, чөнки белем бирү, тәрбияне бирүдән аерым каралмай ул. Ниндидер яңалыктар бармы?
Тәрбия бирү нигездәре бит инде безнең ошо мөһим һораудар тураһында дәресендә алып барыла, мөһим һораудар тураһында һөйләшү дәресендә һәм безнең беренчеләр оешмаһы быел безнең бөтә мәктәпләрдә лә булдырылды бит инде һәм безнең директорларның, мәктәп итәкчеләренең кәңәшчеләре бар бит инде тәрбия яктан ошо алымдар каласак һәм безнең кәңәшчеләр, директорның кәңәшчеләре тәрбияви һораулар буенча улар үзләренә тагын эш хакы уларга күбәйтелде дип әйтәбез һәм надбавкаларын аласактар һәм был эш яңынан да әүдемрәк алып барылыр дип уйлыйбыз. Ниндидер кырка үзгәрештәр булмай, алынган курс буенча тәрбия эшләре тимәк дәвам итәсәк. Әлфия Закировна, яңа уку елы башлану уңайыннан тамашачыларга, коллегаларыгызга нинди теләкләрегез булыр? Бұл яңа уку елы үз вакыты менән килә бит инде. Без үзебезнең коллегаларыма һәм укытучыларга мин ныклы һаулык теләрем һәм ошо позитив кайф менән яңа уку елын башлап алып китерергә һәм әйтәләр бит корабльгә ничек исем кушаһың, шуның менән ният менән йөреп китә. Яңа уку елы ла безнең позитив башланып китһен, ыңгай башланып китһен һәм ел уңышлы һәм уңышлы үтһен. Рәхмәт теләкләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, яңа уку елы уңайыннан Башкортстан Республиканың Мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева үзенең теләкләрен yetkirде. Игътибарыгызга зур рәхмәт, һау булыгыз.